Рөстәм Миннеханов 6 яшьлек Мансурның хәле хвален сораша. Малай рәис белән очрашуга әнисе белән килгән. Ул 1 елга якын республиканың балалар клиник хастаханәсендә онкология бүлегендә дәвалана. Мансурда 3 ел элек нейробластома, ягъни күкрәк читлегендә йөрәк янында яман шеш тапкан булганнар. МРТ ясап карадык, ул үсмәде безнең шеш. Менә күкәй сыман асылынып торды инде менә йөрәк янында. Декабрьдә менә 1 ел элек ул үсә башлаган. И без уже яттык. Рәхмәт. Бу көчән алаймы сезне или? Өченче бала. Тагын бер кыз бар, 15 яшь, ул малайга 10 яшь, Мансурга 6, тагын 1 яшь, 4 ай. Табиблар Мансурдагы яман шешне узган ел алган. ДРКның онкология бүлегендә баланы дәвалау өчен сөяк җилге составындагы төп күзәнәкләрне трансплантологияләгәннәр. Мондый үзәк ел ярым элек эшли башлаган. Бу шулык балаларның клеткаларын үзенә күчерү дип атала. Ул методика постмостны күчерү дип атала. 2021 елда ДРКда яңа онкология бүлеге төзелгәч, шунда ук яңа трансплантация үзәге дә ачыла. Моның өчен заманча җиһазлар сатып алырга һәм табибларның белемнәрен арттырырга туры килә. Бу үзәк республика халкына гына түгел, күрше төбәкләрдә яшәүчеләргә дә хезмәт күрсәтә. В Российской Федерации на протяжении последнего десятилетия медицина күзлегеннән караганда бу Татарстан өчен зур алга китеш. Россиядә мондый ысул соңгы 10 елда кулланыла, ләкин ул федераль үзәкләрдә генә бар иде. 1 елдан артык вакыт эчендә 10 баланы шундый алым белән дәвалаганнар инде. 2025 елга кадәр тагын 25 пациентка сөяк җилге составындагы төп күзәнәкләрне күчерергә җыеналар. Гомумән Татарстанда бөер, бавыр, йөрәк күчереп утырту буенча операциялар елдан-ел арта. Всевышний решил, что ваш путь еще вот здесь. И есть люди, которые могут это сделать. Чагыштыру өчен 2021 елда Татарстанда 71 орган күчереп утыртылса, 2022дә 137, узган ел инде 213 шундый операция ясаганнар. Республикада бөерне 1991 елдан бері РКБда күчереп утырталар. Хәзер бу төр операция буенча безнең табиблар лидерлар рәтендә. Быел инде Яршаллының ашыгыч медицина ярдәме хастаханәсендә дә йөрәкне трансплантологияләргә җыйналар. Илдар Сафиуллин, Ләйсән Сәитова, Яңа Гасыр каналы.